Исәнмесез, хөрмәтле караучыларыбыз. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта бик күпләребезнең яраткан җырчысы, Татарстанның халык артисткасы Хәния Фәрхи Биктахирова. Хәния, менә җырлап яшәү рәхәтме ул? Әйтәле. Теге җырда сүз бар бит әле матур, Салават җырлый. Яратып яшәүе авырда рәхәттә дип шуңа күрә рәхәт чаклары бик күп, авыр чаклары да була инде. Җылый күзеңнән яш агып тора, тамашачыга карап, елмаеп җырлап торасың. Хатын-кыз буларак бит әле. Әйе, ул агып та төшергә булдыра бит. Мин хәтерлим сине бер яңа ел тапшыруында җырлап җырлаганыңны. Күзеннән яш агып төшә, ул телевизорга төшкәндә языла бит инде. Әйе. Менә шул вакыт искә төшеп китте. Булды, аны ул бик матур Илгиз Закировның җыры иде. Әйе. Аның ул җыр турында сүз чыккач, әйтеп алым инде тиз генә. Бик ниндидер яңа ел алдыннан матур чара бара иде. Галиәсгар Камал исемендәге театрда. Шуннан мин шунда килеп кердем концертка. Минтимер Шәрипович Сәкинә ханым белән каршыга килеп кочаклап алды. Җылый җырлаганыңны мин җылый. Сәкинә җылый, син җылыйсың дип матур итеп аны килеп әйтте миңа, минем күңелемә бик нык ошады инде. Әйе, шулай. Була андый чаклар. Була төрле вакытлар. Ул бит инде иҗат белән бергә тормышы бергә биталар бергә тәгәдәшеп үрелеп дәвам итәләр шулай. Әлбәттә шулай. Хәния, менә син инде иң күп безнең бит инде хәзер менә татар җыр сәнгатендә теге татар җыры алтын барс премиясе бар. Син иң күп премия алган, иң күп барс алган татар хатын-кызлар арасында син. Мин аны әйтәм инде шулай дип белдерәм. Ул мактану түгел, бу горурлану гына. Бу әлбәттә менә татар җыры синең башкаруындагы җырны халык үзе сайлап ала икән. Менә 14 ел рәттән сине татар тамашачысы яратып карый, яратып тыңлый икән. Бу әле син иҗатыңа бәя бирү түгел, гомумән теге алтын барс чорыңны исәпкә алганда мин. Инде синең иҗатыңны исәпләп карасак, ничә ел беренче сәхнәгә басуыңа, ничә ел була бу ел? Март аенда 30 ел була. Алла зур итеп юбилей үткәрәсе бар икән. Алла бирсә зур итеп. Әйе, ул 4 ел аның минем Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрында актриса буларак, калган 26 ел инде эстрада җырчысы буларак. Әлбәттә, театр үзенчә бер бик кызыклы, могҗизалы дөнья булса, эстрада хатын-кыз өчен бик олы, зур сынаулы сәхнә, чөнки иратка үзенчә барыбер әз генә җиңелрәктер дип уйлыйм мин. Хатын-кызга инде эстрада дигән сүз бар. Театрда төрле образга кирип була. Мин анда теге Явыз Карчыкны да уйный алам, кызны да уйный алган булыр дидем, уйнадым заманында. Эстрадада яшьлек кирәк. Әлбәттә, анда да инде мин үземнең актрисалыгымны кабызып куям кирәк. Анда кулланасыз диләр бит. Һәр вакыт ансыз булмый. Ихласлылык кирәк әлбәттә. Хәния, менә ихласлылык кирәк дип әйттең. Менә син, әгәр дә үзеңә үзең бәя бирергә кушсалар, синең характерыңа, син нинди сыйфатларны санар идең? Мин беләм сине, мин сине яхшы беләм. Ә менә үзеңә үзең. Бәлки мин белмәгәннәр дә бардыр әле. Начарын әйтмим. Шунда әйтеп куям. Начар сыйфат бардыр дип әйтмәс идем. Шуңа күрә теге үзең мактап торышлык, тыйнаксызлык булмас микән ул Гөлназ. Мин беренчедән артык күңелем ачык әлбәттә. Мин киң теге бөтен иратларга туры килә торган сүз, күкрәгемне ачып куеп дип, бөтен җанымны ачып куеп, барысын да сайлап тормыйча кертәм. Аның бик әйбәт чаклары да бар, бик шуңардан авыр чаклары да була. Шунысы, икенчедән мин ачу тута белмим, ачулана белмим. Мин менә без Габдулхай белән икебез дә шулай ук бер секундта вуж итеп кабынып китәбез дә шунда ук сүнеп куябыз да онытабыз шушы әйберне. Күп инде ул. Сез бит игезәкләр Икебезгә икегезгә 4 кеше яшисез. Сез шулай бит инде игезәкләр бит инде. Гаиләдә күп. Безнең Алиябыз да игезәк, абыем да игезәк, сеңелем дә игезәк. Сез бик күпләр яшисез. Киявем дә игезәк, кодам да игезәк. Без туган көннәрне башлыйбыз миннән. Әйе. Менә беләсеңме, мин синең кайсы сыйфатыңны яратам. Син теге татар эстрадасында бердән теге беренче хатын-кыз җырчы дип атыйбыз бит инде, шулай дип әйтә журналистлар да, шулай бәя бирәләр. Ләкин менә син шулай булса җирдә калалдың. Син күккә күтәрелеп китеп,
әллә кем булмадың. Син гади да була белдең, шул вакытта горур да була белдең. Менә шул сыйфатын мин нык хөрмәт итәм синең. Иҗатыңны барып карасак, 30 ел сәхнәдә булу, шуның 26 елын эстрадада җырлау, бу бит инде шактый дәвер һәм күп җырлар җыелган. Менә шуларның кайсы, аның бит инде дәверләп бүләргә дә була. Синең Мәскәү бәйрәм ансамбле, Казандагы бәйрәм ансамбле, Чаллыдагы бәйрәм ансамбле дә булды. Бәйрәм ансамбле кире Казанга кайтты. Гомумән менә шушы иҗат дәврендә иң якын җыр дип атарга кушсак, шуны берсен генә атап кара әле. Алар бөтенсе якын дип әйтергә яратасыз сез яшьләр. Беренчедән теге баш иеп, селкеп кенә җавап биреп утырдым беренче җөмләләреңә, Гөлназ. Рәхмәт, әлбәттә, теге беренче җырчы шундай бүгенге көнгә дип бик зур рәхмәт, бик зур җаваплылык. Әмма безнең җырчыларыбыз, Аллага шөкер, бик күп. Шуларның берсе була алуыма мин бик шатман. Шундай бәя бирүләренә сезнең тарафтан да. Инде әлбәттә иң беренче уйламаганда, көтмәгәндә мин бит инде театр сәхнәсеннән эстрада сәхнәсенә атлап чыктым да, 2нче аенда ук миңа Сагынам сине Питрәш җырына Питрәш авылына, районына заказ бирделәр. Мин аны әйткәндә, сөйләгәнем дә бар инде. 15 минут эчендә мин аның сүзен дә көен дә яздым. Рифкат Сайфетдинов аранжировка язды. Менә шул көнендә үк барып җырладым да. Күн авылына шунда ук берничә тапкыр кабатлатып җырлатты халык, һәм ул кереп тә китте, ул радиога кирип китте шул атнан ук, һәм мин танылган Хания Халидуллина идем әле ул чакта. Хания Халидуллина булып килеп чыктым. Менә әлбәттә Сагынам сине Питрәш мине автор, башкаручы, көй язучы буларак та. Ул миңа бик кадерле. Аннары язмышымның һәрбер җыр бит ул тамашачы да залда утырганда җырны көлеп тә утыра, кайсысында җырлап утыра, үзенең йөрәге аша үткәрә, ул җырны үзенең язмышына сала. Язмышы күз алдына килә. Минем әлбәттә фаҗигале мизгелдә мин үзешчән композиторлар бәйгесендә катнашканда җиңеп чыктым. Аралап ул газаптан җыры белән ансыда минем үземнең сүзе дә көе дә. Ансы менә шушы энемнең үлгән хәбәре килгәндә мин сәхнәдә идем. Шуннан соң туда инде үпкәләсәң әйдә үпкәлә, мин аны ислам җыры дип Булат ага Юнусовның. Менә бар андый җырлар бик күп, чөнки хәзер 26 ел буена мин аны санаганым да юк. Бер утырып санарга кирәк инде, вакыт юк. Кызык өчен 30 еллыкка юбилейга эшләре шуны. Ничә җыр җырланды икән? Кызык бит. Әгәрдә барлап, алар арасында халык җырлары да бар. Миңа калса син үзең иҗат иткән җырлар күпкә кадерлерәк, күпкә матуррак, күпкә якынрак тамашачы күңеленә. Уйлап караган юкмы шулай дип? Үзең генә дип әйтеп булмый, чөнки мин һәрбер авторның җырына үземнең җанымны да салам бит, күңелемне салам. Үземчә бормаларым керә, минем үземнең алымнарым керә. Аларда инде теге үз эшкәртүемдә дип әйтик инде. Шуңа алар һәрберсе миңа кадерле. Бар, әлбәттә, теге алып кына бик нык сораган авторларның тырышып эшләп бер-ике тапкыр җырланылар да салынып куялар, төшеп калалар әйе. Ул җырларым да миңа кызганыч, теге бәхетсез балалар кебегрәк. Әйе. Хания, менә без әле узганны искә алдык. Синең бит әле иҗатта яңа җырларың, яңа клипларың да бар. Әйдә бергәләп яңа клипны карап китик тә, әңгәмәне дәвам итәрбез. Рәхәтләнеп карап китик. Менә кичәгенә кызыбызның, Алсуыбызның 18 яшы тулды. Һәм мин аны ризалаштырдым клипта катнашырга. Аның зәп-зәңгәр күзләре Алсуның. Менә бу җырыбыз Зәңгәр чәчәк дип атала. Кичә менә аны кутлаганда да әйттем инде, 7 айдан мин эстрадага яңадан кире әйләнеп кайттым. Алсуга 7 генә ай иде әле. Аерылышу хисе авыр, күз яшьләре аша, аннары очрашу шатлык күз яшьләре аша. Менә бу җырга аның тексты Резида Павалиеваның бик нык салынган, икебезнең язмышыбызга туры килә. Әйдә карап китик.
şeşek gözlerinde Ümücümü son yaşmı son Ni korusun müldür etip Ni kibir sözü de deşmişsin Ni korusun müldür etip Ni kibir sözü de deşmişsin Zenger şeşek monsulanıp Karama miğama Min üzümde senin tebek Sağınutunda yanam Min üzümde senin tebek Sağınutunda yanam Zenger şeşek hallerini Ekmesen de bilem bir Ağır iken ayrılılar Sağınıplar ölem bir Ağır iken ayrılılar Sağınıplar ölem bir Zenger şeşek halsizlenip Sarılma arışlarga Kavuşular gelir bir gün Birleşmek sağışlarga Kavuşular gelir bir gün Birleşmek sağışlarga Birleşmek sağışlarga Birleşmek sağışlarga Әңгәмәбез дәвам итә. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Татарстанның халык артисткасы Хания Фәрхибек Таһир бар. Хания, менә иҗат итү, иҗат белән бергә тормышында алып бару, балаларны үстерү хәзер 2 оныгында бар бит инде. Аллаһ Монысы да бит бу елгы 13нче елда зур яңалык, бит 2нче оныкны тууы. Иң зур яңалык Ясмина безнең 4 саны төгәл булып, хәзерге бит инде гипер алга китә торган балалар туа. Безнекеләр шулай булып без күрергә өлгермәдек микән? Инде хәзер безнең теге яшь аша күрәсең микән? Шул тиклем артык өлгергән бала булып туды. Быелгы елымның минем иң зур бәхетем әлбәттә Ясмина безнең, Алия безнең исән-сау баладан котылуы. Чөнки ул бик зур әйбер хатын-кыз өчен. Шулай. Гастрольләрендә күп булды быел. Мин сиңа ничә шалтыратсам да, яисә син Нижневартовскида, яисә Башкортстанда гел юлда булдың. Кайтып кергәндә юк Кайтып та кергәнмәдең син быел. Әле Бу җирләрдә булдыгыз. Ике генә көн кайтуыбызга бер эзлексез
бер үзлексез юлда булдык. Ничектер шулай туры килде. Планлаштырылган графикка якын кешеләребез. Теге корпоратив дип әйткән сүзне яратмыйм инде. Ул чакыргач кире кагып булмый торган юбилейлар, туйлар, менә шундай. Аннары теге тагын бер ямсыз сүз килеп кирде эстрадыбызга, солянка дигән инде. Менә шундай бик күп яшь артистларны җыяларда бер-икене алга паровоз итеп куялар бит инде. Ял итеп алына андый концертларда инде шундый концертлар бик ешрак булып китте Уфа калаларында. География буенча Мәскәүдә дә, Себердә дә, Оренбургда да, Екатеринбургта да, Чиләбедә дә, Россиянең бөтен зур шәһәрләрендә булдык. Аллага шөкер, һәм чөнки инде хәзер менә Пермь генә калды. Алла бирсә Пермгә, аның Пермь янындагы шәһәрләр, Красноуфимск, Чернушкаларга менә нидән февральдән башлыйбыз. Һәм дә инде өр-яңа бусы әле яратуыңны белсәм дип атала иде. Вәгъдәңне бозсаң дип аталган. Шундый бик Шундый исем белән яңа программа. Аның чөнки ул шушы темага бик күп нәрсә алып була. Бу программа тамашачы кайчан күрәләр? Казанда дундасыз бар. Казанда мөгаен көз айларында булырбыз, Алла бирсә. Көз айларында. Һәр вакыттагыча яңалыкларым була. Бу программабызда әле бит яратуыңны белсәм дә театральләштерелгән булып, мин актрисалыгымны Рамил Миндияр белән бергәләп искә төшереп алдык. Халыкка бик ошый. Җырлап утыралар, үзенчәлеклерәк булды. Әлбәттә бик катлаулы. Чөнки халык җырчыга кул чабырга килгән. Шунда җырлый да, кай җирендә кул чабырга, кайда чәчәк бирергә, кайда ничек аңларга, ышанырга да, ышанмаска белеп утыра. Кайсы берсе хәтта Рамилгә көнлиләр, Габдулхай Нәҗәлиләр. Ышандырырлыгы бөтен мин агасыз димәк. Әйе. Беләсеңме, мин тагын нәрсә игътибар иттем, хәния тамашачы буларак әйтәм мин моны. Һәм сине яхшы булганга күрә, дус булганга күрә дә әйтәм. Менә узган елда 1 ел сиңа операция булганга, бу бит инде башка операция булу зур әйбер. Һәм син узак тормыйча сәхнәгә күтәрелдең. Һәм март айында синең концертың булган вакытта 3 айдан соң әйбит. Әйе. Хәния Фәрхи сәхнәдә дип әйтишкә, тамашачы басып кул чапты. Әйе. Бу бит инде халыкның мәхәббәте, аны берничек тә мәҗбүр итеп булмый тамашачыны. Ул концерттан чыгып китәргә дә мөмкин. Басып алкышларга да мөмкин, әйбит. Димәк, синең җырлар тамашачы күңелендә яши. Аллага Ярата. Аллага. Бу бит инде үзе зур бәхет. Ходай тарафыннан бирелгән бәхет дип саныйм мин моны. Менә шул мизгелдә җыламыйча түзеп җырлап кара. Әйе, Әлбәттә шулай, әйе. Менә моннан күңелләр мөлдерәмә тулып, олы бәхеттән күзгә яшьләр тула. Әлбәттә, минем 4 сәгать буе операция булды, баш ачык торды бит инде шуңа. Минем галәм белән. Ара. Юк, көлеп әйтү булса да ул шул тиклем рас төшләр керә. Нәрсә уйласам, шул тиклем шушы әйберләр алдыма килеп баса, ул минем ничектер һәрбер кешедә бар бит инде. Миндә ул тоям миннән бит нык. Миңа ярты ел кая инде андый тавышларга, децибелларга, ул бит эстрада бик катынык нагрузка, бик көч килә организмга. Җырлаганда да, тавышта. Аллага шөкер, мин ничектер аннары хәтердә югалды бит минем. Мин икатына бер нәрсә дә хәтерләмим. Әйбәт кенә сөйләшкәнмен, аралашканмын кешеләр белән, телефон аша да, килгән кешеләр белән дә. Бәхетемә каршы хәтерләмим, чөнки нык авырту бит инде ул. Сызлануларымны да әз генә хәтерләп алам. Шуннан соң ай ярым вакыт узды да, миңа чакыру килде концертка. Бик якын достыбыздан, Самарадан. Габдулхайга мен әйтәм, ризалык бир. Башта мен әйтәм, үземне тикшереп карыйм. Чөнки җырның текстларын хәтердә калдыру берәйбер әле. Икенчедән бит аранжировка, һәрбер аның куплетында ул теге югары математик шикелле. Хәзер һәрберсе ничек 3 сәгать ярым бит инде бу хәтерне кире кайтарырга, яңартырга кирәк. Бүлмәмә бикләндем дә, беләсең бит минем үземнең бүлмәм бар. Бер кат программаны үтеп чыктым. Аллага шөкер, барысы да истә. Сәхнәдә чыккач хәзер мәйтәм ничек булыр. Ай ярым вакыт узган. Шуннан төгәлләдек тә, тәвәккәлләдек тә, без ансамбль белән җыелышып чыгып киттек.
Жігітлер янымда басып тұралар, көріп тұрам көзлерінде міне толы енді мүлдіреп тұралар. Қорқу, әр бірсінде менің үшін бұршылу, меңнәрін қойрағына тұралар. Еғылып кетерсің, ол баш мәселесі бет. Ханепа әз жырла, нұқ күш берме, әйді қысқартабыз. Шуша жезан соң кіріп бет, тарт қалайлар. Мен бұл етемді. Сені тыйып тұрап болмай өсіқіне үзінікін етегі бет. Әйтерсіңле яштай. Шул хатлайбет ішләп чықтық. Залда жылағаны жылады, күлгені күлді. Ғадеттегіден дәйбетірек концерт өтті. Шунан соң бүтін гримерныға кірдім де, шулай отырдым да. Метем, нәрсе болды бұл? Хания, Аллаға шүкір бет. Демек, ғайлам үшін яшай алғанымны білем, үйде енді мен өз ішлерімді ішлеп жүрдім. Әйбет, тамашашы үшін, жерші боларақ. Ері қайттың беттім, кірінгені. Күз яшы жегеттілер келіп кірділер. Грим бөлмәбізін тұтарып, ең алдында Рамил тұра. Хания, рахмет сеңа деп. Күзлерінде аларының да яш, олай баш ейбі рахмет әйттілер. Міне, бұл тұрмышның, ижатының ең бәқітлі бір мезгілі әлбәтті. Аның үшін әлі ненде сынауларны өтіп, яшәрге де бөлеймін. Шоңла жерінде бар бет шондай. Әйе, яшәргәлі. Хания, міне біздің әңгімебіз ақырына яқынлашып келе. Олда яңа йыллар. Біз 2014 жылғы ояқ бастық. Яңа йыл, от йылы келе. Мұнда да ішлерге енді ішлеген кішіге бет. Міне сенің тілеклерің ненде болар? Біріншіден от йылы, халықта шындай сөз бар бет. Іш бәқіт ол. Ішлеген үшін төләселер, икілеті бәқіт дейлер, әйбәт едіп, матур етіп. От йылында, әлбәтті, өз ішіңнен тәм табып ішлерге, әр бірігізге, хөрмәтлі тамашашыларым, қадірлі яқын кішілерім, туғанларым, мен сізге барығызға да тілейм. Әмі ақыл білән ішлерге той кебік, рәхәтләніп, жетіз боларға, сәлемет боларға, көңілләрігізде гармония болсын, көңілі жырларғына шыңлап тұрсын қалақларығызды. Шушы матур жырлар арасында менім жырларым да болсын. Мен сізні әр вақыттағыша ихлас көңілім білән бек нық яратам. Рәхмет сізге жырларымны, ижатымны олылап мені бәқітлі жыршы ғұмыры меңа бүләк еткенігіз үшін. Амин, шулай болсын. Бүгін біздің Дүния студиясында қонақта халқымыздың яратқан жыршысы, 14 алтын барыс премиясы иесі, Татарстанның халық артисткасы Хания Фәрхи Биттахирова.